Аның турыда уйланып мин йокысыз үткәрдем төнне бүген. Янып чыктым. Әгәр дә шушы минутта ул авырып ятса, янса утта, әгәр дә ул катысызланса, маңгаен тотарга да кеше булмаса шушы минутта. Төн буе мин янып чыктым. Әгәр дә бүген ул юлда булса, бәләгә очраса, караңгыда калса һәм уты сүнсә, әгәр дә ул юлда булса, төн буе мин янып чыктым. Әгәр дә булса ул бүген диңгездә, шторм кубып чайкалса дулкында, давыл белән көрәшсә бу төндә диңгездә, төн буе мин янып чыктым. Мин авырыйм, мин саташам бугай. Ләкин нигә авырганда үз хәлемне мин оныттым. Ник уйладым һәм кайгырттым аны шулай. Мин авырмыйм. Мин яратам. Бугай.